75 яшь, артта узун yıllar, шатлык, сагышлары да булгандыр. Шәчләреңә инде шал йөгергән, yıllar чыры шулай кунгандыр. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер итеп, яшәвеңне генә телибез. Шушы матур шигырь yılлары белән башлана Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хайрова Флюра Шөкүр кызына багышланган җылы теләкләргә тулы котлау хаты. Газиз апаларын 75 яшьлек юбилее белән ихластан сеңелләре Гөлфия, Халидә, Әлфия, Фәвзия, племянницалары Альбина һәм Люция котлап җылы теләкләргә урап алалар. Газиз кешебез 75 ел элек Урта Терешка авылында күп балалы гаиләдә иң өлкән бала булып якты дөньяга аваз салды. Бер артлы анардан соң тезелеп туган эне-сеңелләре өчен ышанычлы терәк, таяныч, үрнәк булып үсә. Балачак елларыбызның ямен бик иртә әниебезне югалту кайгысы урлады. Төрле авырлыклар күреп үскән балалар булсак та, беребез дә бу тормышта югалып калмадык. Апабыз безнең өчен икенче әниебез булып торып, һәр чакта да һәммәбезне дә туры юлга бастырырга, киңәшен бирергә, ярдәм кулын сузарга тырышты. Үзенең матур гаиләсендә булдыклы, яраткан һәм яратылган хатын, 2 баласына Газизана, 3 оныгына һәм 3 оныкчасына сөекле әбекәй булып яшәп килә. Кызганычка каршы барлык канатын югалтты. Шулай да бала аныклары өчен яшәргә дип үзендә көч тапты. Авыл җирендә гомере буе яшәп, башлап тегү фабрикасында кибеттә, аптекада да хезмәт итте. Кайда гына эшләмәсен, бар җирдә дә аны тырышлыгы, акыллы, намуслы булуы өчен яратып хөрмәт иттеләр. Газиз кешебез, бүген синең өчен сөенеп, барыбыз да Алладан озын гомерләр сорыйбыз. 75 яшь бит ул гомерләрнең әле картлык чорының бер баскычына гына менгән мизгеле. Шуңа алда сине матур, тирән картлык көтсен. Барыбыз өчен дә алда да шулай әнкәй сыман яратып каршы алучы, җылы сүзең, назлы карашың кызганмаучы кардәшебез булып кал. Без сине бик яратабыз һәм бар изгелекләрең өчен олы рәхмәтләр җиткерәбез. Сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, туган-тумачаларыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Туган көнең белән котлап, теләек изге теләк. Мәңге Раббым рәхмәтләре булсын сиңа зур бүләк. Ходай биргән гомерне яшәргә насыйп итсен. Авырулар, начар кәеф килмичә кире китсен. Йоклаганда 2 якта фәрештәләр утырсын. Һәр көн иртән күзне ачкач, бәхет кошы көтеп торсын. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләре мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Хөрмәтле Флюра Шөкүровна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Төрле булсак та без, бер тамырның 3 гөле. Апам диеп берәү дәшсә, икенчесе сеңелем, мәхәббәтнең бизәгедер. Җиргә туган кыз бала, апалы кеше, бай кеше. Сеңел бүләк Худайдан, без өч бер текеш бер туган. Апа сеңел булып туган, миндә син бар, синдә мин бар. Аерылмасын бер үк еллар, без өч бер текеш бер туган. Апа сеңел булып туган, миндә син бар, синдә мин бар. Аерылмасын бер үк юллар.
düşsem izge canlı senglim, hal sorarsam rahat bulan, nazga tulah күңелем. Türlü bulsak da biz ortak tuğanlıq hissi, bir şatlıqны eşke bölsen, sen eş orta tüslü, biz eş bir tek eş bir tuğan, apa sengel bulup tuğan. Minde sen var, sende min var, ayrılmasın bürük yıllar. Biz eş bir tek eş bir tuğan, apa sengel bulup tuğan. Minde sen var, sende min var, ayrılmasın bürük yıllar. Sizem barlık uylarına, senin eken toyasın. Sen bit miğa terek bulup, kirek bulup tuğanısın. Ortak sırlar, uylar ortak, köngellerde, yürekte. Senike yok, menike yok, eşimiz bir tilekte. Biz eş bir tek eş bir tuğan, apa sengel bulup tuğan. Minde sen var, sende min var, ayrılmasın bürük yıllar. Biz eş bir tek eş bir tuğan, apa sengel bulup tuğan. Minde sen var, sende min var, ayrılmasın bürük yıllar. Minde sen var, sende min var, ayrılmasın